Җәмәгать элек безнең татар халкында менә шушы нәрсә дип әйтәләр. Җимеш, кипкән җимеш белән шәйләр эчеп торганнар, алар да әле шатланганнар. Үзбекстаннан туганнар, татарлардан посылка килсә, шундый шәй эчеп утырганнар. Ул вакытта менә кибеттә алданмаганнар бит, менә конфет саталар, нәрсә дип. Халык белеп торган бал, мәсәлән, шу балны алыгыз. Әле хәзер менә Татарстанда ничә ел дәврендә бал хакы үсми. 3 литрлы банка, мәсәлән, 1,5 мең шул тора. Әллә бер 10 ел дәврендә, мәсәлән. Халык чөнки күбесе менә алдана. Ул бит теге, мәсәлән, колбаса җитештерәләр. Тәмне дип алданалар. Хатта телевизорны карасаң, анда реклама бара. Тәмне ди. Ул ди үзе өчен колбаса ди, тәме артык түгел ди. Ана теге урысча әйтмешли усилитель вкуса, шуны тутыралар алар. Кешенең менә ничектер рецепторлары эшләми башлый. Аларга тагы күп кирәк. Теге дозу повышать дип, шуны кебек, мәсәлән, тагы кирәк. Шуңа күрә, мәсәлән, безнең халык элек бер кайчанда алданмаган, надан булмаган, ул шул теге шикәрләр нәрсәләргә исе китмәгән, менә шушлар белән шәй эчкән. Чөнки алар, мәсәлән, шул менә кара җимешме алыгыз, тагы менә бу без авылда яз көнне кемнең йөрәге ширле, алар азапланып яталар, йөрәкләре авырта, чөнки кан тамырларына кыш буена майлыны ашагач, шул кан тамырына тула ул. Мин үземнең теге тәҗрибәмне әйтәсем килә, мин менә кыш көнне шул төрле нәрсә яратадыр. Бер вакыт шул йөрәк авыртып киткән, мине сөйләгән инде. Хатта шәһәрнең икенче төбәгенә 10 чакрым кызу бардым. Икенче көнне бер тәүлектән соң мәйтәм авыртырмы икән, йөрәк авыртмады. Мәйтәм бу алайса менә үземнең хәлсезлектән түгел икән, ул менә шул теге майлыларны ашагач. Икенче ел менә быел мин кыш көнне норма белән генә ашадым аны, мәсәлән, ашасагыз да, мәсәлән, майлыны иртә белән кирәк, ул эшкәртелә, ягъни урысча усваивается, перерабатывается. Кич белән майлы ярамый. Тагы аш пешерәс, мәсәлән, анда майы күренми ул. Мин хатта менә аптырыйм, теге менә әзгенә бит өресе бар диләр. Мин шулай теге майын алып ташласам, икенче көнне хатта мин аны балконнан алып кертсәм, карасам, анда май калын, ярты сантиметрмы, 1 сантиметрмы калын май үскән, шунда ул сизелми икән башта. Без шуны ашыйбыз, бигрәк тә менә эссе вакытына ярамый. Әгәр дә инде майлыны ашадыгыз инде, ул мәсәлән, ул май ди, безнең менә мидә майдан тора, тагы нәрсә, шуңа күрә бер өлеш май кирәк диләр. Шунда менә кара, менә шул алыгыз, менә бу чирраслив дигән, ул майлыны ашагач майны куа, мәсәлән, организмнан майны үзе белән алып чыга, теге ишәк карыннан ничектер сыланып шулай алып чыгып китә ул аны. Беренчедән, икенчедән ул, мәсәлән, кем кысталып йөри, ише ката, алар шушны ашаса да файдалы, мәсәлән, файдалы. Күп клетчаткалар кирәк яз көнне, мәсәлән, кеше клетчаткалар ризыклы ашарга кирәк. Шуңа күрә, хатта менә мин элек шул теге шикәрдән баш тарттым да, ничә айлар дәврендә инде, ничә еллар дисә дә була, шикәр белән шәй эчәсем килми, конфетләрендә бик сирәк, тырышам бал белән. Кызганычка каршы, тегендә бал бар, ул теге кәрәзәле бик тәмле, кәрәзәле быел юк. Уйлап торам, ник алар менә бал сатучылар көздән шул кәрәзә белән саклап калмый, ул бит әле меңнәр ел буенча саклана бит бал бит бузылмый, шул яз көнне кәрәзәлен сатырга була бит алар. Алар урамда шул банка белән сатып торалар. Шуны әйтәс килә, ул балны мин күп итеп ашыйдырым, миңа бер бал сатучы әйтә, ул да бер бал зыян китерә ди, артык ашарга ярамый. Мин аны бик күп күләмдә ашыйдырым. Хатта шунысы инде әйтәс килә, менә кайсы вакытта әнә тегендә әнә күреп торасыз, мин сезгә күрсәтәм. Хөрмә дип әйтәләр, мәсәлән, хөрмә. Мин шул хөрмәне алам, ул кайсы вакытта чылатып куйсаң, йомшап китә, шундый назлы, нежный, ягъни. Шуны белән әйтерсең, бер бик кыйммәт хәлвә кебек ул, шундый
тәмле, шуның белән чәй эчәсең. Я кара җимеш белән, ул да йөрәккә бик файдалы. Мәсәлән, кемне яз көнне менә һава торышы үзгәреп тора, йөрәкләрне авыр, ул мәсәлән аны шул кара җимеш менә чикләвек, лимон шуларны мәсәлән өрек шуларны ашаса, ул йөрәгенә файда килеп тора аның. Шуңа күрә яз көнне бераз менә әйтәсе килә, көз көнне, бигрәк тә кыш көнне салкын, күңел бозыла, кояш юк мәсәлән. Яз көнне инде кояш та чыга, көне дә елны, анда инде түзеп торырга була, күңел ача торган шул кояш та җитеп тора безгә. Менә шушы безнең ата-бабаларыбыз кулланган шул ризыкларны ашап торсагыз, минемчә, үзегездә проблема азая. Хәзер менә Америкада кебек инде киң күләмдә шул гадәт тарала, хөкүмәт мәсәлән тибабат, ягъни медициналарның акчасыз эшләре аз, услуги урча әйтмешли. Күбесенчә тырышалар акча суырырга кесәдән. Шуңа күрә үзегезнең сәламәтлегегезне карамасагыз, бер кеше дә сезгә анда ярдәм итми. Шуңа күрә үзеңне карарга кирәк, үзеңнән ничектер хөрмәт итәргә, үзеңнең сәламәтлегеңне үзеңне хөрмәт итәргә. Иң беренче шул кеше шул мәсәлән хәрәкәтләнсә, машинада сирәк йөрсә, саф һавада йөрсә, юнь ризыклар белән үзен тәэмин итсә, кулланса, шунда кеше аңлый башлый сәламәтлек менә бераз кайта дип. Ул ата-бабаларыбыз шулар белән элек үзләрен сәламәтләндерәләр. Яр шуның белән тамамлыйм. Бәлки кумашалыймдыр әле. Так, все. Я сейчас хвалил вот это. Самый нежный, дай мне еще немножко. Я сейчас чай пить возьму. Все, булды.